Assalamu alaikum, muhterem millettaşlar. Күңелне үзенә тартучы ике нәрсә бар. Ул күркәм хылык белән күркәм гамәлләр дигән Ризаэддин Фәхреддин. Тормыш никадәр генә катлаулы булмасын, аларны якыннарыбызга авыр сүзләр әйтмичә генә үткәрик. Матур яшик. Әҗәләлетдин Руми хәзрәтләре булай дигән. Әгәр дә син хак юлында икән, синең юлың ачылыр һәм җиңеләйтелер. Менә шушындый кыска гына җомга нәсихәтләре белән бүгенге бәйрәмгә тиң иртәдә тапшыруыбызны башлап җибәрәбез һәм барыгызга иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Җомга вагызында узып киткән Корбан гаете һәм аның фазиләтләре хакында ишетербез. Теләче районының Алан авылы бай тарихка ия. Табигать һәйкәлләре дә күп, кешеләре дә уңган һәм киң күңелле. Питрәч районының Әлбәдән авылында данлыклы якташыбыз, Советлар Союзы герое Петр Гаврилов музее эшләп килә. Мирасханәнең экспонатларын бергәләп күзәтербез. Студиябызга киләсе кунаклар белән дә танышып китик. Точмар заводының генераль директор орынбасары Гөлшәшә ханым Рәхмәтуллина белән сөйләшербез. Зәкат Хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зияддиновны да көтәбез. Казан дәүләт мәдәният институтының проектлар офисы җитәкчесе Гүзәл Минһаҗева һәм проектта җиңү яулаган Эльфира Хафизовалар студиябызда кунак булачак. Шулай ук Татарстанның халык артисты Мирсәет Сыңгатуллин белән дә очрашырбыз. Милләттәшләребез тормышындагы дини вакыйгалар хакында гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина җиткерер. Моннан тыш дәртле җырлар, файдалы киңәшләр барысы да сезнең өчен булачак. Киров өлкәсе архивынан алынган мәгълүматларга караганда, Алан авылына кешеләр 1808 елда килеп төпләнгән. Алар урмандагы матур аланлыкка килгәннәр һәм шунда авыл төзегәннәр. Шуңа күрә авылның исеме дә Алан дип атала икән. Алан авылында уңган булган хезмәт сөюче кешеләр яши. Авылның табигаты да бик күркәм һәм менә шу табигатның матурлыгы кешеләрнең холкында чагыла. Алар арасында, бу авылда үскән шәхесләр арасында эшмәкәр һәм язучы Равилә Моратова да бар һәм башкалар да бик күп. Елның иң матур айы июль айында Теләче районы Алан авылына кунакка килдек. Биредәге матурлыкка сокланмый мөмкин түгел. Шуның белән бер рәттән авылның тарихы, аның кешеләре белән сөйләшәсе, кызыксынасы килә. Әйдәгез, авыл тарихы белән бергәләп танышып үтик әле. Һәр авылның үзенә генә хас кабатланмас үткәне бар. Аларда тарихыбызның бер өлеше, халыкның моңы, кайгы-шатлыгы, куанычлары һәм сагышлары. Теләче районының Алан авылы борынгы салалардан санала. Алылар сөйләве буенча нигез салучы Габделмәмәҗәр дигән кеше була. Татарларны эзәрлекли башлагач, шушы якларга килеп чыгып, матур аланлыкка тап булган Габделмәмәҗәр шунда төпләнеп калырга уйлый. Ул өчен урынны да бик белеп сайлый. Ачы җилләрдән, явыз күзләрдән саклап торган таулары да, тау итәгеннән ургып аккан чишмәләре дә, уңдырылышлы басу кырлары да, мул сулы иңеш елгалары да яшәү өчен бары тик уңай шартлар гына. Алан авылы тарихы турында сөйли башлауга, бу тарихта иң күренекле, иң кыйммәтле хәзинә дип мин Алан авылының шәҗәрәсен күрсәтеп китәр идем. Бүгенге көндә Алан авылында 13-14 буын кешеләр яши. Алан авылының менә без табигатына караганда карарбыз әле, күрербез аны, ул бик төз урамнардан тора. Һәм анда инде роль уйнаган авылның старосталары. Аның түзлеген карап торганнар һәм әгәр дә нинди дә булса бер йорт бурасын әзгенә урамга табарак чыгарып салсалар, хәтта шул бураны сүттереп, ул кабат өйне эчкәрәк керттереп салдыра торган булган. Исемнәре турында борынгы риваятләрдә сөйләнгән чишмәләр генә дә не тора. Чакрак чишмә, Шалтырама чишмә, Акборын чишмәсе. Авыл халкы тау башларына утырып, шул тау итәкләреннән чылтырап аккан саф сулы әлеге чыганаклардан бик яратып, теләп файдаланган. Күптән түгел генә кайберләренә икенче сулыш өрелгән. Шалтырама, Аркыя, Ялантау, Чакрак, Камил чишмәләре бик матурлап ташлар белән ныгытып яңартылган, төзекләндерелгән. Шакрак чишмәсенең бер кызыклы риваяте дә яши. Бу Шакрак чишмәсеннән өстәрәк анда мулла шүнниге булган. Шүнник инде ул пасека. Менә шушы шүнник янәшәсендә мулланың җирләре булган. Бу җирләрдә муллага ялланып җирне эшкәртеп йөргән крестьян агай аргач, әлсерәгәч, атын да ширтергә, сугарырга дип һәм үзе дә хәл алырга дип чишмәгә төшкән. Шунда су эчкән, юынган вакытта ул тауның түреннән чишмә ишеннән үзен чакырган тавыш ишеткән.
тиз генә отны атланган да ул авылга чапкан инде курыккан, әлбәттә авылга чапкан һәм бу хакта авыл халкына сөйләгән. Менә шуннан соң бу чишмәне Чакрак чишмәсе дип йөртә башлаганнар. Мәдәни яктан Алан күрше-тирә авыллар арасында дан тота. Авыл ике зур мәхәлләдән тора. 1930 елда мәчет манарасы кисеп төшерелә. Халык өчен бу көн зур кайгы көненә әйләнә. Чөнки рухи кыйбласы булган изге йортның манарасыз калуын авыл халкы бик авыр кичерә. Юкка чыгарылган мәчетләрне кире торгызуны авыл хуҗалыгы хезмәткәре Мансур Хөсәенов башлап җибәрә. Быел исә мәчет бинасы капиталь төзекләндерүдән соң тагын да киңәеп, матурайып, иман нурын тарата. Бүгенге көндә авылыбызда 443 кеше яши, 160 хуҗалык. Авылыбызда инде менә бүгенге көндә халык күбесенчә авыл хуҗалыгында хезмәт куя, аның җитәкчесе Алмаз Хәбирович. Анда авылның эшли торган халкы күбесенчә менә шунда эшлиләр. Һәм инде мәктәп коллективы бик зур безнең, урта мәктәп 11нче класска кадәр. Авылның бүгенгесе, киләчәге анда яшәүчеләрнең үз кулында. Күптән түгел үзешчәннәр тарафыннан оештырылып, авылымның җәйге кичләре дип исемләнгән концерт булып узган. Балалар бакчасында яңа уен мәйданчыгы ачылган. Безнең халыкта калку сакланган тырышлык, булдыклылык, уңганлык сыйфатларын тоеп кайттык без Алан авылыннан. Булай булуы табигый да сыман. Милләтебезнең гөрләп торган күңел аланнарының берсе бит инде ул. Ясмык, ягъни чечевица, ипи белән итне дә алыштыра. Ул А, Б, С витаминнарына, аксым, калий, кальций, магний, цинк, тимергә бай. Аның составында фолий кислотасы бар, ул исә онкологик авыруларга каршы торырга ярдәм итә. Ахырсы шуны белгәнгә күрәдер, төрек ашлары арасында ул беренче урында тора дисәң дә, кайсы гына төрек кухнясына кирсәң дә, сезгә һичшиксез иң беренче итеп ясмык буламыгы тәкъдим итәчәкләр. Һәм әлбәттә бу бик файдалы ризык икәнне белеп, без бүген сезгә ясмыкның коймагын ашап карарга тәкъдим итәбез. Без бүген ясмык кыймаклары пешереп карарга булдык әле. Ясмыкның русчасы чечевица була инде аның. Диләрә, ничек пешерәбез, нәрсәләр кирәк? Безгә инде моның өчен ясмык кирәк булачак. Мин яшел ясмыкны алдым. Гадәттә чиратлап пешерәм. Кызыл ясмыктан да пешерергә була кыймакларны, яшел ясмыктан да пешерергә була. Аермасы шунда, яшел ясмыкта күбрәк аксым һәм кальций, кызыл ясмыкта инде күбрәк тимер һәм калий. Безгә моның өчен кирәк булачак ясмык, бер чынаяк су һәм бер күкәй һәм 3 финик. Финикны инде салсагыз була, салмасагыз була, әзрәк кенә теге тәм кертер өчен дип әйтик. Һәм инде кыймакларны бизәр өчен җиләкләр сайладык. Әйдәгез ясый башлыйк. Димәк, буларны блендерга салабыз, әйме? Әйе. Аһа. Хәзер моны бөтенләй белән дә салсак була инде. Блендерга 12-13 аш кашыгы яшел ясмык салдык һәм бер чынаяк су. Күкәй сытабыз. Biz монда 3 финик салдык. Гөлнур, әйдә, хәзер буларны блендерда әйләндереп алыйк әле. Безнең кыймак өчен камыр әзер. Әйдә, Диләрә, тәвәккәлләп карыйк. Әйдә. Безнең кыймакларыбыз инде әзер. Аларны бизисе генә калды. Әйе, без шундый җиләкләр белән бизибез. Шуны сгущенка белән дә бизәргә була. Әйбит, кыймак белән дә була. Шулай ук бу кыймаклар аксымга бик бай, шуңа иртәнге ашка сайласагыз бик әйбәт була. Ашларыгыз тәмле булсын. 2010 елның июнендә Петреш районының Әлбәдән авылында сугыш каһарманы Петр Гавриловның музее ачыла. Биредә аның шәхси әйберләре, хәрби киемнәре урын алган. Моннан тыш, керәшеннәрнең көн күреше белән дә әлеге музейда танышырга була.
Әлбәдән авылында гына түгел, гомумән бөтен татар халкы бу каһарман егет белән горурлана. Тарихчы Альберт Әхмәтҗан улы Борһановның әйтүенә караганда, үзенең милләте хакында сораган вакытта Петр Гаврилов һәрвакыт мин татар кешесе дип раслый торган булган. Бүген без Питрәш районы Әлбәдән авылында. Авылга килүчеләрне ерактан ук Советлар Союзы герое Петр Михайлович Гаврилов исеменә ачылган стелла һәм аның бюсты каршы ала. Геройның карашы юл аркылы гына төзелгән Брест крепости реконструкцияләренә төбәлгән. Монолитта Брест крепости диварындагы язмалар. 2010 елның 30 июнендә бу авылда легендар Брест крепости каһарманы исемендәге музей ачылды. Петр Михайлович Гаврилов Ямле Мишәв елгасы буенда урнашкан Әлбәдән авылында дөньяга килә. 30 июньнең 1900 елында. Ул туганчы әтисе 2 ай алданрак үлеп китә, шуның өчен Гаврилов әнисе һәм абыйсы белән бергә Әлбәдән авылында яши. Гаилә бик авыр тормышта яши. Петр Гаврилов үзе дә соң көзгә хәтлек аяк киеме дә булмый, кияргә киемнәре дә булмый. Абыйсы Сергей белән алар күрше авылларга барып, хәер сорарга да йөриләр. Авылда бөтен өйләрдә салам белән тышланып эшләнгән була, түбәләре аларның балчык белән сыланып эшләнгән була. Әниләре бик еш авырта, шуның өчен Петр Гаврилов 4 класс бетергәчтен укырга китми, авылда калып, көтү-көтүп әнисенә булыша. Петр Михайлович Крәшин татары булган. Музейда Крәшин халкының үзенчәлекле ядкарлары күп. Милли күлмәкләр, шуар матур бизәкләр белән чигелгән ашъяулыклар, сөлгеләр, урын җир әйберләре һәм әлбәттә пышмакта хаш белән изгеләр сүрәте. Петр Гаврилов 14 яшенә хәтлек Әлбәдәндә яши. Ул Крәшин була, Крәшин булганын бер качан да яшерми. Безнең музейда Крәшин авылыннан, шушы Әлбәдән авылыннан җыелган төрле киемнәр сакланып килә. Ул инде киемнәр генә түгел, шулай ук аяк киемнәре дә сакланган. Петр Гаврилов 14 яшендә Казанга китә һәм Казанның дары заводына эшкә керә. Петр Михайлович Гаврилов 17 яшендә гражданнар сугышында катнаша. Соңыннан инде хәрби курслар бетерә. Аннары Краснодарда озак вакыт кына эшли, өйләнә һәм асрамага Николай исемле малай алалар хатыны белән. 38 яшендә ул Мәскәүнең Фрунзе исемендәге академияны тәмамлый һәм аңа академияны тәмамлау белән майор исеме бирелә. Хатыны һәм гаиләсе белән ул Брест крепостенә җибәрелә. Сугыш башланганда Гаврилов үз гаиләсе белән Брест ныгытмасы янында була. Ул сугышта катнашкан кеше буларак афәт киләсен алдан ук сизенә, башкаларны да кисәтә, ләкин аңа ышанмыйлар. Петр Михайлович Гаврилов Брестка килү белән ул инде сугышны шушында каршы ала. Гаиләсе белән монда торган була. Аны инде солдатлар бик таләпчән кеше буларак тасвирлый, бик тырыш була. Ләкин инде сугыш башланганын ул тыйып ала, сизеп ала һәм шуңа күрә инде үзеннән олырак чиндагы офицерларга барып әйтә, ләкин аңа ышанмыйлар һәм 27 июньдә аны инде Коммунистлар партиясына чыгару мәсьәләсе каралырга тиеш була. Сугыш башлану Гавриловны бу чарадан коткарып кала, ләкин инде ул югалып калмый, сизгән була һәм инде Восточный форт үзенә командованиега ала, шулай итеп инде 32 көнгә якын отпор бирәләр. Петр Михайлович Гаврилов Капанерда әсирлеккә эләгә, бу атлар тора торган урын, абзар. Монда ул комбикорм белән 3 көн ашап, эчеп, шакшы суны эчә. Шуннан соң инде хәлсезләнеп әсирлеккә эләгә, әсирлеккә эләккәнен бары тик 3нче көнгә генә аңлап ала, чөнки инде ул хәлсез бер нәрсә дә аңламый. Аны инде немец генералы госпитальгә җибәреп ашатырга куша һәм аның батырлыгын таный. Контузия алганлыктан Петр Михайловичның уң кулы начаррак эшләгән. Шуңа ул мәктәп укучыларыннан, иптәшләреннән килгән күпләп хатларга җавапны хатыны Мария Григорьевнага әйтеп торган, ә хатыны исә язып барган. Берникадәр вакыттан соң Петр Михайлович үзе дә сул кулы белән Гаврилов дип имза куярга өйрәнгән. Петр Михайлович Гаврилов 26 январның 1979 елында вафат була. Үз теләге белән Брест крепостендә күмелгән. Безнең музейда икенче хатыны биргән Петр Гавриловның үзенең әйберләре саклана. Ул инде аның үзе язган китабы Крепость көрәшә, шулай ук аның кул сәгате, сугыш елларыннан соң алып кайткан значоклары Брест крепосте дип язылган, барысы да шушында музейда саклана.
Тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Махсус хәрби операция зонасында иратларыбыз безнең киләчәгебез, күп еллар элек ата-бабаларыбыз яулаган ирегебез өчен көрәшә. Тапшыруыбызда Россия геройлары гомерләре бәрабәренә җиңүне якынайтучы Татарстан егетләре һәм Татарстанга нисбәте булган егетләр хакында сөйлибез. Алар турында хәтер халык йөрәгендә мәңге сакланачак. Дамир Эдуард улы Шәймәрданов. Хәрби дәрәҗәсе өлкән лейтенант. Вазифасы танк ротасы командиры. Казан югары команда танк училищесын тәмамлый. 2022 елның 23 мартында Харьков өлкәсе кече Камышеваха авылы өчен барган бәрелештә яралана, контузияләнә. Тик отрядны идарә итүдән туктамый. Аның ротасы дошманның 3 танкын 2 БТР-ын кулга төшерә. 2022 елның 29 апрелендә батырларча һәлак була. Кыюлыгы һәм тәвәккәллеге өчен батырлык ордены белән бүләкләнә. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин фәрманы белән Дамир Шәймәрдановка Россия герое исеме бирелә. Үлгәннән соң. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Зилхиҗә аеның 10-нчы көнендә бар мөселман дөньясы да Корбан гаетен уздырам. Корбан Аллаһы Тәгаләгә якынаю дигәнне аңлатам. Без һәрвакыт Аллаһы Тәгаләгә якын булырга тиешбез. Менә шушы Корбан Зилхиҗә аенда җир йөзенең төрле почмакларындагы мөселманнар бер урынга җыелалар. Алар бу айда үзләренең өстендәге 5-нче фаразының берсе хаҗ гамәлен кылу нияте белән Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның туган җиренә, Мәккә шәһәренә җыелалар. Корбан Аллаһ Тәгаләгә якынаю дидек, димәк, без бу хакта даими рәвештә ишетеп тыңлап торырга тиешбез һәм күптән түгел генә узган Корбан гаете хакында җомга вәгазы булыр. Алмаз хәзрәт Мөхлисов чыгышы. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Барлык мактау, шөкрләребез Аллаһы Тәгаләгә булып, сөекле Пәйгамбәребез Мөхәммәд алейхиссәламгә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез ирешсә иде. Мөхтәрәм җәмәгать, менә бу елның 2023 елның 28 июльне бу ислам динендә ике олуг бәйрәмнең берсе Корбан гаете. Һәрбер мусульман кардәшләребезне олы бәйрәм белән тәбрик итәм. Аллаһу субханаһу ва тәгалә һәрберебезнең укыласы намазларыбызны, чалынасы корбаннарыбызны бу көннәрдә эшләнәчәк изге гамәлләрне кабул кылып, әҗр савапларына ирештерсә иде. Корбан бәйрәме нинди бәйрәм? Ник без аны бәйрәм итәбез? Корбан дигән сүз ул инде татарларда Корбан бәйрәме дип, төрки халыкларда Корбан бәйрәм дип телгә кергән, хәтта урыс телендә дә праздник Корбан бәйрәм дип әйтәләр. Гарәпләр инде Корбан бәйрәменә Айдул Адха дип әйтәләр. Ни өчен Корбан бәйрәме дигәннәр? Корбан дигән сүз ул шулай гарәп теленнән алынган. Гарәп телендә шундый фигыль бар. Караба. Караба дигән сүз якын булу, якынаю. Менә бу бәйрәм безне Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган бәйрәм. Бу бәйрәм гаиләбезне бер-беребезгә якынайта торган бәйрәм. Бу бәйрәм мусульманнарны бер-берсенә якынайта торган бәйрәм. Корбан факирләр белән байларны, байлар белән факирләрне якынлата торган, берләштерә торган бәйрәм. Ничек инде берләштерә алсын бу бәйрәм сарык суеп Аллаһ Тәгаләгә без ничек якын була алабыз дигәндә, Аллаһу субханаһу ва тәгалә Коръәндә үзе әйткән, корбанлыкларыгызның ите дә, каны да миңа ирешми, ләкин тақвалык кылган изге гамәлләрегез ирешә дип әйткән. Без инде Аллаһ ризалыгы өчен күпмедер халал малыбызны җыеп, туплап, бу көннәрдә корбаннар чалып, корбанны 3 өлешкә бүлеп, бер өлешен үзебезгә калдырып, бер өлешен факирләргә, мискиннәргә таратып, бер өлеше белән туганнарыбызны, якыннарыбызны кунакка чакырып, аларны сыйлавыбыз, ул бер караганда бер кыен кебек тә булырга мөмкин, нидер мәшәкатьләр дә таләп итә, ләкин аның нәтиҗәсе ул туганлыкны да, дуслыкны да ныгыта торган, берләштерә торган шундый гамәл икәнлеген аңлыйбыз. Бу бәйрәм биткәннән соң
ел буена безнең инде истә кала ничек корбан шалганыбыз, ничек корбан сайлаганыбыз, ничек кешеләрне шатландыра алганыбыз. Менә шуңа күрә Аллаһу субханаһу ва тааля һәрберебезгә корбаннар шалып, Аллаһ ризалыгы өчен корбан көнендә гайет намазларына мәчетләргә килеп, намазлар үткәреп, гыйбадәтләр кылып үткәрергә насип итсә иде. Тагын шундый бер мәсьәлә бар. Корбанны кем шалырга тиеш? Менә бу кемгә корбан шалу ваҗиб, тиешле булып тора? Беренчедән инде мусульман булган кеше, мусафир булмаган кеше, үз акылында булган кеше, һәм балиг булган кеше, һәм нисап малына акчасы җиткән кеше. Нисап дигәндә ул инде быел 36 меңгә туры килә. Әгәр дә безнең кесәбездә корбан гайды көннәрендә 36 мең сум акчабыз бар икән, ул безгә тиешле була. Кайбер вакытта була, кемдер әйтә, менә бу елда үз исеменнән, киләсе елга хатыным исеменнән, 3нче елга үлгән әбием исеменнән, бәлкем аннары 10 яшьлек кызым исеменнән корбан шалырмын диеп, мөхтәрәм җәмәгать корбанны шала, кем балиг, кемнең акчасы бар, шул кеше исеменнән. Әгәр дә 10 яшьлек бала исеменнән шалсак, ул әле балиг түгел. Әле аның үзенең акчасы, малы юк, анарга тиеш түгел. Мондый вакытта кемгә тиеш була? Әтисенә яки әнисенә тиеш, алар исеменнән дип корбан шалынса, ул дөресрәк була. Тагын корбан шалганда бер хата китергә мөмкин. Кайбер вакытта әйтәбез, без фәлән кешегә корбан шалдык дип. Фәлән кешегә дип түгел, фәлән кеше исеменнән Аллаһы Тааля ризалыгы өчен корбан шалдык дип әйтергә, шулай ниятләргә тиеш булабыз. Аллаһы Тааля үзе ярдәмен бирсен, Аллаһы Тааля мөмкинчелек бирсен, гаиләләребезгә, илләребезгә Аллаһ Тааля тынычлык бирсә иде, кайгы-хәсрәтләрдән, бәла-казалардан имин кылса иде, корбан гайетләре мөбарәк булсын. Җомга көне хәйр көне сәхифәсе белән тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Студиябездә кунакта Зәкәт хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зәйдинов. Ассаламу алейкум, Динар. Ассаламу алейкум, Динар. Динар, бик озак кына күренмичә тордыгыз, сәбәбе сез хаҗ сәфәреннән кайттыгыз. Менә әлбәттә инде мин аны сорамыйча булдыра алмыйм. Ничегрәк хаҗ сәфәрен ничегрәк үтәп кайттыгыз? Аллаһка шөкер, бик күркәм. Мин уйламагандай идем, бу Аллаһ Тәгаләнең бер бүләге инде. Кем барды, бу бик зур сөйнеш. Кем бара алмады, барырга язсын. Нәрсә әйтәсем килә, бу теге рух яктан күңелгә бик нык тәэсирле бер гыйбадәтләрдәндер инде. Теге гади намазларга без ияләшәбез, ияләнәбез, теге һәр даим алай күңелдә тойбым, ләкин менә теге хаҗда инде син барбер тоясың кире шунда кайтасың килә яна. Һәм инде китәр вакытларда теге бик күп кешеләр елыйлар инде, кире кайта алмабыз дип борчылалар. Ул шундый нык тәэсирле бер һәрбер кешегә дә теге киңәш итәр идем барырга, хикмәтле урын. Һәм бәттә инде үзебезнең көндәлек эшебезгә кайтабыз. Зәкәт фондында ниндирәк яңалыклар бар? Нәрсәләр көтеп торган сезне монда? Менә безнең инде гадәттәгечә җәй ахырындарак шундый акция бара. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит дигән инде татарча булган әйткәндә. Русча помоги собраться в школу дип атала. Без инде шушы акцияны җибәрдек. Хәзерге вакытта шушы акциягә акча җыю туплану бара. Кемнең теләге бар, бу инде үзенчәлекле бер садака җария була. Мәсәлән, әгәр дә кеше акчасын җибәрсә, шушы изги гыйлем алу юлында, инде шушы балалар гыйлем алганда, инде шушы әйберләр белән кулланганда, инде безгә әҗер савап килеп торачак Алла бирсә. Шулай әйтәсем килә, безнең хәзер инде махсус теге бер транспортка җыю ачылды. Зәкәт хәйрия фондының хезмәткәрләре инде үзләренең шушы хезмәтен җиңеләйтер өчен һәм мохтаҗларга шушы ярдәмне җиңелрәк җиткерү өчен һәм инде мохтаҗларга бик зур плюс инде бу шулай ук. Без инде Ларгус машинасына, Ларгус классындагы машинага җыю ачтык. Һәм инде кемнәр бу шулай ук садака җария була. Һәм инде бу бик зур әҗер савап була. Алла бирсә, кемнәрнең мөмкинлекләре бар, теләкләре бар, алар әлбәттә инде шушы акциягә кушыла алалар. Балаларга да ярдәм итә торган идек. Бүген шундый балалар бармы? Әйе, безнең хәзерге вакытта менә балалар күп инде, алар сайтта безнең берничә тора, ләкин шуларның бигрәк тә менә әйтәсем килә, ярдәмгә мохтаҗлардан Кадыров Самир исемле бер егет. Ул инде аның 20 хромосомында бер авыру, татарчасы белмим инде, ләкин ул
шушы ауру сәбәпле бик нык инде мохтаҗ, аның аяклары да, куллары да бик көчле түгел, көчсез. Аяклары көчсез, шуңа күрә ул йөри дә алмый. Анарга инде теге үзенчәлеклеген инде тернәкләндерү кирәк. Әтиәниләре инде бик борчылалар, телиләр. Менә карап торышка бик шундый мөлаем, сәламәт бала име. Шундый аның сәламәт булуын телисең, һәм инде әлбәттә теләгән кеше ярдәм итә ала. Кадыров Самир дип безне нидән сайттан. Икенче бала ул да булса инде безнең Садыкова Айша. Садыкова Айша. Менә ул кыз, ул менә шундый сәламәт шулай ук бала, менә апрель аена кадәр ул бернинди авырусыз, Аллаһка шөкер, сәламәт бала. Ләкин менә апрель аенда анарда лейкома дип аталамы, лейкозмы, шушындый авыру таптылар канында. Һәм инде ул аның тешләре кровоточить итә башлады дип әйтәләр, инде кровоточить, шул кан күренә башлады тешләрендә, десналарында каныймы. Һәм инде бу бик куркыныч, яны аның тиз үсә торган авыру, аның бит төрле стадиялар бар, төрләре бар икән, һәм аның төре инде менә бу кызда ул тиз үсә торган икән. Һәм анарга бик тиз арада ярдәм кирәк. Әтиәниләре инде аның Төркиядә аны химиотерапия курсына язганнар. Ул инде бер курсын үтте. Ләкин анда ялгышмасам 58 мең доллар акча кирәк. Ул бик зур сумма безнең өчен. Һәм инде әтиәнисе өчен бигрәк тә көтмәгәндә бу хәл иде. Без инде ничек булдырабыз, шушы балага ярдәм итәргә алындык. Алла бирсә, кемнәр мөмкинлекләре бар, теләкләре бар, әлбәттә сайт аша кирип ярдәм итә алалар. Тагын нинди юллары бар шунда искә төшереп үтегез? Иң беренче һәм иң гади, иң кулай усул ул да булса сайт аша. www.zakat.rt.com сайтына керәбез. www.zakat.rt.com сайтына керәбез. Һәм инде шу сборы бүлегенә кереп, шу баланы табып, яисә помочь бүлегенә кереп, шу баланы табып, инде аңа ярдәм итәргә басабыз. Анда ике усул бар: сайт аша һәм карта номерына күчереп. Икенче усул ул да булса инде SMS аша. Безнең SMS закат сүзен язабыз да 7715 кыска номерына инде җибәрәбез. Һәм ул инде 150 сум алачак. Шушындай ярдәм итү усуллары. Белешмәләр өчен телефонны әйтә алам: 8987 225 3322. 8987 225 3322. Ошбу телефонга шалтыратып та була, WhatsApp-ына да язып була, һәм инде без барысын да аңлатачакбыз. Иншалла шушы акчалар барысы да максатына ирешсен, балаларга сәламәтлек килсен. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Безгә рәхмәт. Бездә кунакта Закат Хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зиятдинов иде. Без тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Берничә минуттан соң сезнең белән очрашырбыз. Тапшыруыбыз матур, кызыклы кунакларга бик бай, аларның чираттагысы белән танышыйк. Казан дәүләт мәдәният институтының проектлар офисы җитәкчесе Гүзәл Минхаҗева һәм әлеге институтның студенты, проектта җиңүче Эльвира Хафизовалар белән сөйләшәбез. Хәерле көн исәмсез. Гадәттә сезнең институттан килгәч, әңгәмә бик кызыклы була торган, чөнки сезнең проектларыгыз бик күп, менә чираттагы проект турында да сөйләп китегез әле. Хәерле көннәр. Кадерле тамашачылар, хөрмәтле алып баручылар. Безнең институтның эшчәнлеге бик күп кырлы. Белгәнегезчә, без инде театр белгечләре, кино белгечләре әзерлибез. Хореография бүлеге бар безнең. Һәм инде менә бу мәдәният өлкәсендә белемнәрне бирү генә аз. Инде бүгенге көндә без барыбыз да белеп торабыз. Бу белемнәрне практик яктан тормышка ашырырга да белергә кирәк. Һәм инде менә бу проектларны, белемнәрне тормышка ашыру өчен без инде бик зур эш алып барабыз. Студентларны да бу проектларны әзерләргә өйрәтәбез. Россиядә безнең федераль проект кысаларында грантлар конкурсы игълан ителде. Узган елны безнең институтыбыз инде менә беренче грантны отты. 1 миллион грантның җиңүчесе 1 миллионга лаек булды. Быелны инде без 97 проект конкурска әзерләп җибәрдек студентлар белән берлектә. Һәм инде бу эшнең күркәм нәтиҗәсе буларак безнең 8 җиңүчебез игълан булды. Һәм инде менә Эльвира безнең институтның студенты. Аның проекты шулай ук 1 миллион
сум акча отты. Һәм инде без хәзерге көндә безнең институтыбызның эшчәнлеге менә Эльвирага шул проектны тормышка ашырырга ярдәм итәргә менә шуның өстендә эшлибез. Студентлар стартабы дип атала ул, әйме? Шактый гына кызыклы исем. Эльвира, менә сезнең проект нәрсәдән гыйбарәт иде, нәрсә турында иде, шул хакында бер-ике сүз. Безнең проект төрле милләтләрнең рухи байлыгын, казанышлары белән таныштырырга, үстерергә юнәлтелгән. Төп максаты, мин үзем Түбән Әлки авылыннан, Әлки районыннан, һәм безнең районда төрле милләтләр яши. Һәм, мәсәлән, Чуаш, татар һәм урыс халкының аларның милли гадәтләре, традицияләре белән таныштырыр өчен тур группалар әзерләп, аларны таныштырырга, алып барырга максатлыйбыз. Менә әлеге проект хәзер эшли башлаячакмы? Аның өстендә эшлисезме? Ала берсе әйе, кичә менә бүген иртә белән 6-да гына кайттык районнан. Кичә музейлар белән таныштык, кайсы теге кичкенә чактан күреп, ынтылган да бар иде. Һәрберсе белән менә шушы маршрутны төзер өчен башта беренче чиратта танышырга бардык. Белгәнегезчә, безнең районда бик зур күркәм бәйрәм узды күптән юк кына, Уяв бәйрәме. Һәм анда бик зур тур комплекс төзиләр. Хәзерге вакытта да бик зур эшләр, төзелү эшләре бара. Шулай ук районыбызда берничә музей бар, тарихи урыннар бар. Һәм безнең район турында күп белмиләр, минемчә. Бик бай табигатьле, күркәм халыклы, бердәм халыклы кешеләр белән таныштырасыбыз. Үзебез туып үскән урыннарны күрсәтәсебез килә, байлыкларыбыз белән бераз кешеләрне шулай ук таныштырып узырга телибез. Менә бу сәнгать әсәрендә сез эшләгән әйбер түгелме? Шуны күрсәтеп узган. Юк, бу безнең Шамаил, узган елгы конкурсның җиңүчесе Наиля Ахметшина, ул иҗат иткән Шамаил. Борынгы Джамалт исемле техника ярдәмендә бу инде башкарылган. Һәм инде бүгенге көндә Наиля Ахметшина безнең шулай ук грант җиңүчесе. Һәм шул грант акчасына ул хәзерге көндә менә шундый Шамаиллар иҗат итә, һәм инде аларны безнең халыкка тәкъдим итә, туристларга тәкъдим итә, менә шундый эшләр башкарыла. Шулай ук менә безнең институтыбызда шундый керамик эшләнмәләре дә ясыйлар. Һәм инде гомумән институтның бөтен эшчәнлеге менә безнең инженеринг күзәге бар институтта. Студентларга теорияны гына түгел, белемне генә түгел, шул белемне практик яктан тормышка ничек ашырырга, шундый белемне дә без бирергә омтылабыз. Башка студентларның эшләре кайсы юнәлешләрне куллашлаган иде, нәрсәләр эшлиләр? Башка проектлар. Менә Эльвира безнең туризм өлкәсендә проект сөйләде, чөнки ул шул өлкәдә укый, безнең институт туризм кафедрасында бар институтта. Башка проектлар менә сынлы сәнгать өлкәсендә проектлар бар безнең. Киноиндустрия өлкәсендә проектлар бар. Алар шулай ук безнең җиңүче булдылар. Һәм инде без моның белән бик горурланабыз. Студентларыбызга алга табадан шул проектларны тормышка ашырырга ярдәм итәчәкбез. Студентлар бик актив халык бит инде алар. Димәк, җәй көне дә ял итеп ятмыйлар, эшлиләр. Бу проектны бер ел эчендә без тормышка ашырырга тиеш. Һәм шуңа күрә ял итәргә вакыт юк, эшлибез. Менә сезнең укудан кала менә шушындый чараларда катнашу алып бит инде әзерлек сорый торган әйбер. Алар ничек укуларда өлгерәләрме? Безнең практикалар да бар бит әле. Һәм инде уку дәврендә алар барыбер чыгыш ясарга тиешләр, концертларда катнашырга, төрле чараларда катнашырга тиеш. Ул аларга тормышка менә аяк басырга ярдәм итәчәк, алга табадагын. Һәм инде менә безнең Эльвира дагын үзенең белемнәрен инде үзенең проектында дагын тәҗрибә җыя, ул әле безнең туризм өлкәсендә дәген эшли укудан тыш. Һәм инде менә шул белемнәре аңа менә шул проектны тормышка ашырырга ярдәм итәчәк дип уйлыйбыз. Инглиз телендә укыйсыздыр, әйме? Туристлар белән эшләгәч әлбәттә кирәк. Немец телендә, инглиз телендә, шулай ук безнең границаның чыгып шулай ук практикалар бар. Йөрибез. Төркиядә булдык ярты ел, анда шулай ук практика өлеше булды. Болгариядә практика уздык, үзебезнең Кара диңгездә практика уздык. Безнең институтыбыз ул яктан безне бик ярдәм итә.
һәм теориядан кала практик белемнәрен дә алабыз. Монысы инде бигрәк тә мөһим, практика белән теорияны бергә бәйләп алып бару. Сезгә уңышлар телибез, Алла табада шундый җиңүләр юлдаш булсын. Рәхмәт. Исән сау гына булыгыз, шундый эшләрегез күбрәк булсын. Чувашия Республикасы мөселманнары диния нәзарәте Батыр районының Шыгырдан авылында урталык мәчетенең 145 еллыгы уңаеннан тантаналы чара үткәрде. Әлеге истәлекле дата уңаеннан бәйрәмгә күп санлы мактаулы кунаклар, дин эшлеклеләре һәм дин тотучылар җыелды. Бу хакта Россия мөселманнары диния җыены үзәкләштерелгән дин оешмасының матбугат хезмәте хәбәр итә. Мөселман дин кардәшләребез тормышында булган башка вакыйгалар хакында һәрвакыттагыча Ләйсән Гайнуллина сөйләр. Ләйсән, сөз сиңа. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Изге бәйрәмне көтеп аласында, ул үтеп киткәч, тагын бер елга җитәрлек хатирәне күңелдә саклыйсың. Бу юлы хатирә күңелдә генә түгел, видеоязмада да бар. Ульяновск өлкәсенең милләттәшләребез күпләп яши торган районнарында күмәкләшеп ифтар ашлары, корбан бәйрәмнәре уздыру матур гадәткә кергән. Өлкә мөфтиятендә әйтүләренә караганда, быел төбәктә 24 районның 15-дә изге корбан ашлары мәҗлесләре узган. Шунысы да игътибарга лаек, әлеге чараның һәрберсендә дә район башлыклары шәхсән үзләре катнашкан һәм мөселманнарны бәйрәм белән кутлаганнар. Теманы Рәмис Сафин дәвам итәр. Ульяновск өлкәсе мөфтияте махсус балалар өчен 9 ел рәттән шәһәрнең җиңү паркында корбан бәйрәме уздыра. Монда ел саен йөзләгән бала катнаша. Алар бирдә төрле бәйгеләрдә, ислам дине буенча викториналарда, интерактив уеннарда катнашалар. Балаларыбыз күрсеннәр, безнең бәйрәмнәребез, ураза бәйрәм булсын, корбан бәйрәм булсын, безнең бәйрәмнәребезне белсеннәр. Башка бәйрәмнәрне түгел, именно безнең бәйрәмне белсеннәр дип, шул сәбәп белән уздырабыз мен шул праздникларны. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Балалар монда әти-әниләр, әби-бабайлары, гомумән гаиләләр белән килә. Бергәләп гаилә ярышларында, спорт бәйгеләрендә катнаша. Здесь очень можно узнать много чего нового об исламе. Дети принимают участие в играх, получают призы. Атмосфера замечательная. Бәйрәм белән сезне. Минем күзләремнән яшәгә прямо шундый мөселман бәйрәмнәре кинәнеп киләбез. Киләчәктә дә Аллаһ Тәгалә нәсип итсен килергә. Бик шады. Корбан ашын кемдер мәчетләрдә, ашханәләрдә, икенчеләре исә зур кафе рестораннарда уздыра. Ульяновск шәһәренең Зия аръягы район татар милли мәдәни автономиясе һәр ел саен диярлек ифтар, корбан мәҗлесләрен районның яшьләр паркындагы кафеда уздыра. Бүген монда тагын 200 кешелек чираттагы дини бәйрәм. Бу районның татар автономиясе һәм Аккалпак оешмасы җирле мәхәллә белән берлектә үтүче уртак проект. Алар ел дәвамында махсус операциядә катнашучы якташларына ярдәм оештыруда да актив катнашалар. Аккалпак оешмасы белән берлектә Балтарандарыбыз ярдәмендә СВОда катнашучыларга чәк-чәк кешелек озаттылар. 50-гә якын СВОда катнашучыга менә шушы бүләгебез китте. Һәм шулай мәхәллә халкы үзләреннән өлеш керттеләр, аларга шулай хәзер телик гуманитар ярдәм туплауда. Шуңа күрә әлеге мәхәлләбез бик күп башка оешмаларга да, дини оешмаларга да үрнәк була тора. 11 меңнән артык татар яшәүче Чардаклы районында да корбан ашын зурлап күмәкләшеп уздыралар. Изге аш мәҗлесендә районның һәр авылыннан да вәкилләр катнаша. Бу корбан бәйрәмнәрен менә бергә җыелышып, эшмәкәрләр, халык һәммәсе үзе дә кушылып бергә менә шул бәйрәмне хастарлап бергә үткәрәбез. Бүгенге күркәм бәйрәмгә күрше районнардан да имамнар чакырылы. Бер өстәл артында ислам динендәге кардәшләребез дә бар. Мы друг друга уважаем. Крепнет вера среди земляков. Сүз дә юк. Менә шулай халкыбызның матур бәйрәмнәрендә бергә очрашып, үзара аралашып яшәү, танышу, бердәмлекне арттыра, яңа дуслар табарга мөмкинлекләр ача. Өлкә мөфтие Илдар хәзрәт белдергәнчә, бу чараларның төп максаты да әнә шуннан гыйбарәт. Татарлар кайда гына яшәмәсен татар булып кала. Ләкин яшәгән җиренә карата үзләренә генә хас гореф-гадәтләре була. Удмуртиянең иң борынгы Кистем авылында әнә шундыйлардан. Әйтик, кунакка чәй ичеп хушлангач, чын аякны каплар куялар икән. Әгәр дә сез бу якларга барырга уйласагыз, сезне кунак йортында аларда гына пешерелә торган кабарчы ризыгы белән сыйлаячаклар. Сүз Фәнзилә Салиховага. Кистемнән кунаклар өзелмей, ул Удмуртияның туристик маршрутына кертелгән. Борынгы авылга килүчеләрне кунак йортында кабул итә. Махсус салынмаган, авыл кешесе яши торган гадәти үй. Шунысы белән кызыклы да, эченә узгач, Кистем халкының элекке көн күреше белән танышасың һәм чәй табын артында сыйланасың. Кистем авылы татар мәдәнияте үзәге җитәкчесе Светлана Казбек кызы Касимова йортның чын хуҗабикәсе дә.
Munda әнейім тұрған еді, әнейім үлгеннен сығыра мына уйланыштым. Тик тұрғаншы, әнейінің істәлігіне де деп, бұл қонақшы ертін аштық енді. Халық күрсін деп, татарның тұрмышын Удмуртиядан келелер, Ижаудан келгелейлер, сыңнан Глазов шәһәреннән киләләр, Юкамин районындан. Светлана Касимова шулай итеп туып үскән йортын йозак салынудан коткарган. Учагында ут яна, мишендә кыймак пешә. Кылак кыймак дейбез инде. Нигә кылак кыймак шаган кылакка деймен инде кыймак бездә инде. Майда пешерелгән ипи дип әйтәбез инде. Тәбикмекне пешеребез. Одан әзерләнәбез инде. Кем нәрсә? Менә мәдәният йортында эшләүче кешеләр каждый безнең инде айрым үзебез нәрсә ясайбыз, эшләребезне әзерлибез экскурсияга. Шулай ук экскурсия барганда кем нәрсә, кем миш каршында пешерә, кем экскурсиялар үткәрә. Кунаклар чәй белән сыйланган арада татар милли ашлары, музыка кораллары белән таныша. Кистемдә җырлана торган җырларны ишетә. Ой самавар чәй эчәбез, жәлләмичә күмәрне, уйнап көлеп җырлап биеп үткәрикле гомерне. Бүгенге менә шулар иде. Сау булыгыз. Шигырь ятлау авыр идеме Ләйсән, мәктәптә укыганда? Бер дә хәтерләмим. Беренче шигыремне генә Әминә елый укырып дип сөйләгәнемне, урындыкка басып сөйләгәнне. Ул һәрбер кеше сез дә шулай урындыкка басып сөйләгәнсездер инде. Юк, урындыкка түгел, мин эшләгән вакытта, эш процессында урамда йөри ятлый идем, шулай җиңелрәк. Безнең шаянда эшләүче балаларыбыз да шигырьләрне бик тиз һәм җиңел ятлый. Килеп җитте кышта, ай салкын тышта. 3 ай торыр торса, аның гомере кыска. Тәнкә карлар сипкән, җирне ап-ак иткән. Шыршы, кайын, имән, кардан чикмән кигән. Саф һавага чыгып, таудан чана шуып, кышның салкыннарын җибәрәбез куып. Кыш көлә-көлә битебездән үбә. Алсу була безнең битләр шуңа күрә. Урманнарны шәһәрләрнең үпкәсе дип атыйлар һәм бик дөрес чагыштыру. Табигатьнең иң матур вакытында урманны күзәтү дөрес булыр. Смар урманнан ул сәламәтлек һәм матурлык чыганага шуңа күрә бергәләп урманга барып кайтыйк.
Баршағызға да матур, уңышлы көннәр теләп тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Студиябызда кунакта Точмаш заводының генераль директор урынбасары Гөлчәчәк Рәхмәтуллина. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көн исәмсез. Гөлчәчәк ханым, менә сөйләп китегез әле завод, сезнең заводыгызның эшчәнлеге хакында. Ничегрәк, көннәрегез ничек башлана, ничегрәк эшлисез? Башта рөхсәт итсәгез, әзрәк тарихын сөйләп китсәк. Безнең заводның бай тарихы, ул 1941 елны Ленинградтан безгә Казанга күчеп килә һәм беренче көндән үк фронтка ярдәм итә башлый. Гөлчәчәк ханым, минем аңлавымча, заводның эшчәнлеге бүгенге көндә тагын да активлашкандыр дип уйларга кирәк. Да, бик тә активлашты. Бу актык елларны безнең заказлар 5 тапкырга күбәйде. Шуңа күрә дә менә без эшчеләр эзлибез. 41 елдан бері эшләгәч бит инде биредә хезмәт династияләре дә бардыр, мәсәлән, гаиләләре белән эшләүчеләр бармы? Бар, но 80нче елларда бөтенез беләбез инде. Заводлар бөтенесе таралып бетте, бөтен кешеләр базарларга китеп беттеләр. Поэтому калды бер-ике эш династия калды, самый теге. Менә шулар инде балаларының балаларын алып киләләр. Шулар белән менә эшлибез. Менә яшьләргә килгәндә аларны ничегрәк өйрәтү, кая өйрәнә алалар? Алар бездә өйрәнәләр. Biz аларны bir-iki атнада өйрәнәбез бөтен һөнәрләргә. Алар уже шул беренче килгән айны эшли башлыйлар, тулы эшли башлыйлар. Хезмәт хакы алалар, издельный заработная плата. Менә шулай. Демәк, монда студентларда, мәсәлән, башка җирдә эшләгән кешеләр дә килеп шулай вакыты белән эшләп китә алаймы? Без студентларны шулай ук алабыз эшкә. Алар график безнең скользящий. Алар иртә белән укып, кич белән эшләргә мөмкиннәре бар. Шулай ук. Менә нинди сыйфатларга ия булырга тиеш дип әйтимез? Менә хәзер безнең телевизор караучылар, карап утырган кешеләр, мин бит менә шундый кеше, нәкъ менә Точмашта эшли алам бит дигән фикер уятыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш кеше? Сыйфатлары только желание. Бүтән бер теләкләре, бүтән бер нәрсә кирәкми. Бүтән без үзебез аларга бөтенесен булышабыз, үзебезнең балалар шикелле аларны кулларыннан тотып бөтен җиргә җибәрибез, укытабыз. Тәртип, төгәллек, дисциплина булса, хупланадыр инде. Ансыды. Сез үзегез менә әлеге һөнәргә ничегрәк килеп кирдегез? Мин мәктәпне бетергәч, икенче көнне үк шул заводка бардым. Правда, мен заказчикларда эшләдем 20 ел. Аннары соң инде менә күчтем, чакырдылар заводка руководитель итеп. Шул менә ничә 35 ел буе эшлибез инде шул заводта. Заводта бүген күпме кеше эшли? 1000дән артык. 1000дән артык кеше эшли. Аларга нәрсә булса каралганмы? Менә сез алар белән нидә булса мәдәни чаралар оештырасызмы? Социаль программалар. Социаль программалар безнең нидә? Biz күчеп килгән кешеләргә общежитие бирәбез. Районнардан күчеп килгән кешеләргә общежитие бирәбез. Аннары соң бездә полный соцпакет. То есть бөтен больничныйлары, бөтен ниләре түләнә. Балалар көннәре түләнә. Аннары соң біз бирәбез спецодежду бесплатно. Медосмотр тоже бесплатно. То есть бөтен, ну, Совет Союзында булган бөтен ниләр безнең калды безнең заводта шулай. Менә Совет. Маленький Советский Союз дип безнең килгән кешеләр шулай дип аталар. Көн тәртибе ничегрәк менә ничә хәтле кеше? Көн тәртибе цехларда сәгать 7-дән сәгать 4-кә хәтле 40 минут обед. Үзебезнең столовый бар хәзер. Так что менә шулай. Тагын менә яшь кешеләрнең әгәр укырга теләге булса, сез аларны хәтта укырга да җибәрә аласыз икән. Анысы да кызыклы. Анысы да безнең бюджетный урыннар бар. Без аларны укырга җибәрәбез. Үзебезнең предприятиедә, аннары соң алар целевики калалар бездә. Безнең профиль буенча инде. Безнең профиль буенча 3 ел эшлиләр, аннары соң инде каласылары килсә калалар, каласылары килмәсә китеп баралар. Ветераннарга килгәндә менә шундый ат казанган ветераннар бардыр инде. Алар белән очрашулар үткәреләме? Үткәрелә. Безнең бар шундай организация, которая занимается пенсионерами. Без аларны 9 майга җыябыз, аннары соң 1 сентября өлкәләр көнне менә шулай җыябыз обязательно.
Келшешек ханым, бәлки яшьләргә менә идея ятучы, менә рәхәтләнеп эшләр идем дигән кешеләргә теләкләрегез бардыр. Безгә килегез, без сезне үзебезнең балалар шикелле каршы алырбыз. Бездә бик әйбәт хәзер 1 августтан 40%-ка күтәрелде эш бәясе. Эш хакы бәясе. Хәзер безнең иң кечкенә заработная плата 50 меңдән уже. 50 меңдән. Шактый гына кызыклы әйберләр, исән сау эшләргә насыйп булсын, уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт. Киров өлкәсе архивынан алынган мәгълүматларга караганда, Алан авылына кешеләр 1808 елда килеп төпләнгән. Алар урмандагы матур аланлыкка килгәннәр һәм шунда авыл төзегәннәр. Шуңа күрә авылның исеме дә Алан дип атала икән. Алан авылында уңган булган хезмәт сөюче кешеләр яши. Авылның табигаты да бик күркәм һәм менә шу табигатның матурлыгы кешеләрнең холкында чагыла. Алар арасында, бу авылда үскән шәхесләр арасында эшмәкәр һәм язучы Равилә Моратова да бар, һәм башкалар да бик күп. Елның иң матур айы июль айында Теләче районы Алан авылына кунакка килдек. Биредәге матурлыкка сокланмый мөмкин түгел. Шуның белән бер рәттән авылның тарихы, аның кешеләре белән сөйләшәсе, кызыксынасы килә. Әйдәгез, авыл тарихы белән бергәләп танышып үтик әле. Һәр авылның үзенә генә хас кабатланмас үткәне бар. Аларда тарихыбызның бер өлеше, халыкның моңы, кайгы шатлыгы, куанычлары һәм сагышлары. Теләче районының Алан авылы борынгы салалардан санала. Алылар сөйләве буенча нигез салучы Габделмәмәҗәр дигән кеше була. Татарларны эзәрлекли башлагач, шушы якларга килеп чыгып, матур аланлыкка тап булган Габделмәмәҗәр шунда төпләнеп калырга уйлый. Ул өчен урынны да бик белеп сайлый. Ачы җилләрдән, явыз күзләрдән саклап торган таулары да, тау итәгеннән ургып аккан чишмәләре дә, уңдырылышлы басу кырлары да, мул сулы иңеш елгалары да яшәү өчен бары тик уңай шартлар гына. Алан авылы тарихы турында сөйли башлауга, бу тарихта иң күренекле, иң кыйммәтле хәзинә дип мин Алан авылының шәҗәрәсен күрсәтеп китәр идем. Бүгенге көндә Алан авылында 13-14 буын кешеләр яши. Алан авылының менә без табигатына караганда карарбыз әле, күрербез аны, ул бик төз урамнардан тора. Һәм анда инде роль уйнаган авылның старосталары. Аның түзлеген карап торганнар һәм әгәр дә нинди дә булса бер йорт бурасын әз генә урамга табарак чыгарып салсалар, хәтта шул бураны сүттереп, ул кабат өйне эчкәрәк керттереп салдыра торган булган. Исемнәре турында борынгы риваятләрдә сөйләнгән чишмәләр генә дә ни тора. Чакрак чишмә, Шалтырама чишмә, Акборын чишмәсе. Авыл халкы тау башларына утырып, шул тау итәкләреннән чылтырап аккан саф сулы әлеге чыганаклардан бик яратып, теләп файдаланган. Күптән түгел генә кайберләренә икенче сулыш өрелгән. Шалтырама, Аркыя, Ялантау, Чакрак, Камил чишмәләре бик матурлап ташлар белән ныгытып яңартылган, төзекләндерелгән. Шакрак чишмәсенең бер кызыклы риваяте дә яши. Бу Шакрак чишмәсеннән өстәрәк анда мулла шүнниге булган. Шүнник инде ул пасека. Менә шушы шүнник янәшәсендә мулланың җирләре булган. Бу җирләрдә муллага ялланып җирне эшкәртеп йөргән крестьян агай аргач, әлсерәгәч, атын да ширтергә, сугарырга дип һәм үзе дә хәл алырга дип чишмәгә төшкән. Шунда су эчкән, юынган вакытта ул тауның түреннән чишмә эченнән үзен чакырган тавыш ишеткән. Тиз генә атны атланган да ул авылга чапкан, инде курыккан, әлбәттә авылга чапкан һәм бу хакта авыл халкына сөйләгән. Менә шуннан соң бу чишмәне Шакрак чишмәсе дип йөртә башлаганнар. Мәдәни яктан Алан күрше-тирә авыллар арасында дан тота. Авыл ике зур мәхәлләдән тора. 1930 елда мәчет манарасы кисеп төшерелә. Халык өчен бу көн зур кайгы көненә әйләнә. Чөнки рухи кыйбласы булган изге йортның манарасыз калуын авыл халкы бик авыр кичерә. Юкка чыгарылган мәчетләрне кире торгызуны авыл хуҗалыгы хезмәткәре Мансур Хөсәенов башлап җибәрә. Быел исә мәчет бинасы капиталь төзекләндерүдән соң тагын да киңәеп, матурайып, иман нурын тарата. Бүгенге көндә авылыбызда 443 кеше яши, 160 хуҗалык. Авылыбызда инде менә бүгенге көндә халык
Күбесенчә авыл хуҗалыгында хезмәт куя. Аның җитәкчесе Алмаз Хабирович. Анда авылның эшли торган халкы күбесенчә менә шунда эшлиләр. Һәм инде мәктәп коллективы бик зур безнең, урта мәктәп 11нче класска кадәр. Авылның бүгенгесе, киләчәге анда яшәүчеләрнең үз кулында. Күптән түгел үзешчәннәр тарафыннан оештырылып, авылымның җәйге кичләре дип исемләнгән концерт булып узган. Балалар бакчасында яңа уен мәйданчыгы ачылган. Безнең халыкта калку сакланган тырышлык, булдыклылык, уңганлык сыйфатларын тоеп кайттык без Алан авылыннан. Булай булуы табигый да сыман. Милләтебезнең гөрләп торган күңел аланнарының берсе бит инде ул. Ясмык, ягъни чечевица, ипи белән итне дә алыштыра. Ул А, Б, С витаминнарына, аксым, калий, кальций, магний, цинк, тимергә бай. Аның составында фолий кислотасы бар, ул исә онкологик авыруларга каршы торырга ярдәм итә. Ахырсы шуны белгәнгә күрәдер, төрек ашлары арасында ул беренче урында тора дисәң дә, кайсы гына төрек кухнясына кирсәң дә, сезгә һичшиксез иң беренче итеп ясмык буламыгы тәкъдим итәчәкләр. Һәм әлбәттә бу бик файдалы ризык икәнне белеп, без бүген сезгә ясмыкның коймагын ашап карарга тәкъдим итәбез. Без бүген ясмык кыймаклары пешереп карарга булдык әле. Ясмыкның русчасы чечевица була инде аның. Диләрә, ничек пешерәбез, нәрсәләр кирәк? Безгә инде моның өчен ясмык кирәк булачак. Мин яшел ясмыкны алдым. Гадәттә чиратлап пешерәм. Кызыл ясмыктан да пешерергә була кыймакларны, яшел ясмыктан да пешерергә була. Аермасы шунда, яшел ясмыкта күбрәк аксым һәм кальций, кызыл ясмыкта инде күбрәк тимер һәм калий. Безгә моның өчен кирәк булачак ясмык, бер чынаяк су һәм бер күкәй һәм 3 финик. Финикны инде салсагыз була, салмасагыз була, әзрәк кенә теге тәм кертер өчен дип әйтик. Һәм инде кыймакларны бизәр өчен җиләкләр сайладык. Әйдәгез ясый башлыйк. Димәк, буларны блендерга салабыз, әйме? Әйе. Аха. Хәзер моны бөтенләй белән дә салсак була инде. Блендерга 12-13 аш кашыгы яшел ясмык салдык һәм бер чынаяк су. Күкәй сытабыз. Монда 3 финик салдык. Гөлнур, әйдә, хәзер буларны блендерда әйләндереп алыйк әле. Безнең кыймак өчен камыр әзер. Әйдә, Диләрә, тәвәккәлләп карыйк. Әйдә. Безнең кыймакларыбыз инде әзер. Аларны бизисе генә калды. Әйе, без шундый җиләкләр белән бизибез. Шуны сгущенка белән дә бизәргә була. Әйбәт, кыймак белән дә була. Шулай ук бу кыймаклар аксымга бик бай, шуңа иртәнге ашка сайласагыз бик әйбәт була. Ашларыгыз тәмле булсын. Тапшыруыбызны тагын бер кызыклы кунак белән сөйләшеп дәвам иттерәбез. Татарстанның халык артисты җырчы Мирсәет Сыңгатуллин студиябездә кунакта. Хәерле көн. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле телевизор шәпчеләр. Мирсәет ага, хәлләрегез ничек соң? Нишләп ятасыз? Хәлләр ярый, Аллаһка шөкер, шулай менә җырыбыз 70-не тутырып. 70-не тутырдык инде менә. Бу көннәрдә юбилейларга да әзерләнү бара дип ишеткән идек, әйме? Әйе, әзерләнү бара, барсы да шул концертка әзерләнү, юбилейга әзерләнү, шундый эшләр инде. Күңел барыбер 18-дәдер инде ул. Юк, 70-тә. Ничек алай гына сездә генә? Раз 70-гә җиткән икән, 70-тә була инде, 18-дә бер дә булмас. 70-тә рәхәттер бит инде. 70-тә ярый, Аллаһка шөкер. Менә анысы иң мөһиме. Булай иҗади яктан ниләр белән шөгыльләнәсез? Җырлар яздырасызмы, концертлар куясызмы?
Гастрольләр мен. Җырлар языру да булды, әле күптән түгел шул үзебезнең якка, әнинең туган ягы, туган авылы Чәчәкле дигән авылга башлап җыр язарга бик матур гына шул җыр килеп чыкты. Аннары инде менә Сабантуйларда җырып кайтты. Петропавловский, Томский һәм якларында инде. Ханты-Мансийский якларында шунда, Лангепас дигән шәһәрдә шунда. Стрижевой деген, мен шул якларда Сабантуйларда булып кайттык. Бик әйбәт, бик яхшы гына. Север киңлекләре. Север киңлекләрендә безнең татарлар шулай ук бик матур яши икән. Аллаһка шөкер әйтергә була. Шул үзебезнең телебезне, динебезне, гырыф-гадәтләребезне шулай дәвам иттерәләр. Өстәлләрдә шулай үзебезнең ишмаклар иде. Шулай ук шакшаклар, шулай иттереп алар тоже шулай ук шиләр икән үзләренчә. Андагы тамашачы аерыламы? Безнекеннән. Тамашачы аерыла дип әйтергә була, чөнки һәр бер җырны теге тотлыгып, тыңлап, шулай бик матур итеп, шулай кул чабып, кычкырып, бис браво дигән булып Сабантуйда булса да. Шулай шундый ниләргә теге шундый җырларны бик яратып тыңладылар инде. Милли моңларны сагынганнар күрәсез. Милли моңларны сагыналар. Аннан килеп Мирсәет әфәнде менә үзегезнең юбилей уңаеннан китап чыгарырга дигән ниятегез бар. Ни халәттә бүген китап, нинди дәрәҗәдә? Китап шул бара кертен генә алга табан. Менә хәзер шул бастыру өлкәсендә эшендә бара. Бастырып чыгарсалар, аннары була инде ул. Ул китапта сезнең иҗат юлыгыз, тормышыгыз, фотографиялар шулай катнашты. Фотографиялар, истәкләр, тормыш юллары, җыр турында, я булмаса татар халык җырлары, эстрададыр, бөтенесе бар инде анда. Улыгыз Давид әле җырчы юлын сайлаган, аның бүген уңышлары ничегрәк? Уңышлары әйбәт, хәзерге вакытта ул Казанда, монда кунакка кайтты, ниде отпускка чыкты, ул бит инде зур театрда эшли Мәскәүдә. Анда бик әйбәт кенә уңышлары яхшының, зарланганы юк. Һәм бик әйбәт кенә үзем дә барып күрдем, зур театрда утырып, шулай карап. Аерым партияләр җырлап бит инде. Аерым партияләр бик күп түгел. Анда әзрәк нирәк. Булай инде Шамара булыр инде. 5 ел булды инде. Менә 70 ел дигәчтен без бит инде гадәттә юбилей вакытында ниндидер нәтиҗәләр чыгара торган вакыт дип әйтәбез. Менә сезнең тормышыгызда ниндидер җырланмаган җырларыгыз калдымы? Җырланмаган җырлар 100-гә якын татар халык җырлары минем. Ул 100-гә якын татар халык җырларын мин җырларга теләгәнем шушы халык уен кырыллары белән. Пока килеп чыкмады әле ничәтәсен алга табан бәлкем булыр. Әгәр дә тавыш булса дип әйтимме, Аллаһка шөкер, тавышыбыз бар, җырлыйбыз. Алга табан ничек булыр, карарбыз, языр булса язарбыз, языр булмаса ничәсәсен аны. Бәйрәм чараларында нәрсәләр планлаштырыла? Әлкидә үтәчәкме, Казандамы, Мәскәүдәме, Петербургка барасызмы? Менә 5 августта безнең Александр Федорович Никошин, безнең Әлкинең головасы, ул чакырган иде, менә сезгә юбилей белән дә котлыйм һәм сезгә урам исеме бирелде, шул урам исеме белән дә котлыйм һәм әзрәк шунда концерт куеп китсәгез диде инде. Менә без анда улым Алмаз белән, Алмаз Хәмзин белән һәм мин инде кайтам Алла бирсә. Бергә кайтып шулай акчаны үткәрергә исәп. 2 Алмаз, 1 Мирсәет. Димәк, Әлкидә Сыңгатуллин урамы бар. Сыңгатуллин урамы бар. Яңа урам инде ул. Әле анда җыртлар төзелгән, төзелә дип көтәләр, чыгышын бер җырткычкач ачабыз диләр инде. Ярар, насыйп булсын. Алга таба да шундый иҗади сөенечләр, куанычлар белән яшәргәсен. Мирсәет, безгә уңышлар телибез. Амин, шулай ук сезгә дә шулай ук исән-саулыклар, яхшы гына матур гына эшләргә алсын. Шуңа бергә шушы үзебезнең телевизион Татарстанны күтәрүдә һәм дә үзебезнең шушы милли эшләребезне, җырларыбызны, моңларыбызны халыкка җиткереп, тагын Алла бирсә алга таба да эшләргә алсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә, сезнең белән күрешергә бик шат идек. Хөрмәтле кунагыбыз белән саубуллашабыз, тапшырыбызны да алга таба дәвам иттерәбез. Яңа атнагызны да манзара тапшыру белән башларга онытмагыз. Бүгенге тапшырубыз инде әкрен генә төгәлләнеп килә. Дүшәмбе ниләр карарга мөмкин, безнең ал хәбәр. Җырда моң, биюдә күңел булырга тиеш ди ул. Татарстанның ат казанган артисты, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле биючесе Айгөл Кыямова белән әңгәмә карарбыз. Казан урамнары тарихы белән таныштыруны дәвам итәбез. Чиратта татар язучысы Бөек Ватан сугышында катнашкан, Кызыл Йолдыз һәм Ватан сугышы орденнары белән бүләкләнгән Фатих Кәрим исемен йөрткән урам. Сәхнә бер үк вакытта фатирда, поездда бер туктаусыз әйләнеп торган вакыйгалар күчәрде. Кәрим Тинчурин театрында Җилкәнсезләр әсәре сәхнәгә куелды.
Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadisinde bir qaşında kişini tekşirmәгез, ачуланышмагыз һәм көнләшмәгез дигән. Bir мизгелдә генә үтә торган тормышны менә шушы әйберләргә әрәм итмәсәк иде. Алтын сүзләр, җомга көннәре мөбарәк булсын. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз. Исән булыгыз.